Галимжан Гыйльманов. Албастылар. Беренче кисәк. Беренче бүлек. Июль ахыры. Шиллә күзе. Олы юл. Урман аланнарына керә-керә бормаланып сузылган бу таш юл ышык-кырые булмаган Марый урманнарын урталай кисеп, алга йөгерә дә йөгерә. Барасы җир күп калмады әле дигән кебек, ул ара-тирә калкулыкларга килеп менә. Биегрәк таулар очраса, хәл егәрлеген юкка сарф итмәс өчен иренмичә әйләнеп уза. Марый урманнарының шымлы кие дә һич куркытмый аны. Хәтта юл белән урман бер-берсенә шул кадәр береккән, бәйләнгән кебек. Юлны урман биленнән чишеп ташласаң, мәхәббәт имәннәр, озын, төс, шыршы наратлар, шау-шулы усаклар авып, имгәнеп, төрле якка таралып бетәрләр кебек тоела. Шул юлдан аркасына биштәр асқан бер кеше бара. Җитез өлгер атлауына, нык адымнарына карап, аның бер сугуда бүрәнә үзәрдәй әзмәвер егет икәнен чамаларга мөмкин. Йөзе кояшта янган, карашы туры, тирән, ә күзләре күк төсендә, ачык зәңгәр. Халыкта мондый күзләрне изгелеккә, илаһилыкка юрыйлар. Йөз битенә кунган сакал-мыек төкләренә караганда, ул 20 яшьләр чамасында булыр. Шулайдыр. Атлаганда кулларын солдатларча як-якка сузып җибәрүе дә шуңа ишарә итә. 3 сәгать бара инде ул. Ара-тирә артына борылып, юл өчен күзләп ала, тик юкка. Мондый шиллә көнне бөтен тереклек җан иясе ышыкка, күләгәгә качып беткән. Юлчы егет килгән юлна озак кына төбәлеп карап тора да, сарымай кыздырылган табага охшаган кояшка күтәрелеп бага. Ә ул һаман бер урында. Кузгалырга исәбе дә юк. Ичмаса, аз гына кешелеклерәк, михрибанлырак булса, түбәнгәрәк төшәр иде дә, берәр шыршы канаты астына пысыбрак торыр иде. Юк шул. Аның үз мәшәкатьләре, үз шөгыле. Салкын көзгә кадәр дөньяга, тереклеккә күпме булдыра ала, шул кадәр җылы биреп калдырга тиеш ул. Юлчы утлы табага шашылган карашларын читкә алып, авыр итеп сулый да ары кузгала. Кояшның сихри балкышы бер мәлгә аның бар дөньясын томалып куя. Күрәсен ихтыярсыздан күзләрен бармак очлары белән уып ала, аннары биштәрләренең бауларын җайлап куя да адымын кызулата. Кем ул? Шымлы Марый урманнары уртасында калган бу җан иясе кем ул? Каян килә? Кая бара? Алда аны нәрсә көтә? Исән-имин чыга алырмы ул бу табигать дөньясыннан, урман ихтыярыннан? Әле бу хакта беркем дә белми. Белсә дә, шушы тыныч, әмма үтә дә шымлы юл һәм миләрне кайнатырлык кызган июль кояшы гына беләдер. Галимжан Гыйльманов. Албастылар. Икенче бүлек. Районда юлы уңды Хәлимнең. Сирәк була торган хәл. Теләгән кибетенә кереп, теләгән әйберләренең барысын да җыеп алды. Күптән чыкканы юк иде аның бу якларга. Нәкыйб абыйларга кайткан кала кунагының машинасында бер урын булу ярап куйды. Хәлим шунда ук ризалашты. Әмма кайту ягын уйлап бетермәгән икән ул. Берәр машина туры килер әле дип чыгып китсә дә, әнә бит, юлда бер бөртек тә җан иясе күренми. Кояш баш очына күтәрелгән килеш 2-3 сәгать бер чөйдә эленеп тора. Вакыт тукталып калган диярсең, билләһи. Юлына да түзәр иде, ары талуына да аптырап калмас иде Хәлим, әмма мондый да хәтәр кызулыкка түзәр әмәлне каян табарга? Башына әрекмән яфрагы каплап та карады. Хәрби полигонда йөргәндәге кебек, аркасындагы юл капчыгына агач ботаклары кадап та барып карады. Барыбер шилләнең утлы сулышыннан кутыла алмады. Бара-бара аяклары кызып шишеп чыкты, тәненнән шыбыр су акты. Ник бер җан әсәре булсын, ник бер үлән камылы, бер агач яфрагы селкенеп, яисә аз гына җил исеп куйсын. Бу урманга кара инде, я. Кысага алынган сурәт рәсем кебек, бер тынсыз, сулышсыз килеш каткан да калган. Берәр аланлыкка якынлаша башлагач кына табигатькә җан киреп ала. Кышлар чыркылдашуы, шикерткәләр җыры ишетелеп куя. Әмма бу хәл озакка бармый. Юл тагын урман куелыгына кирип китә.
Аны ике якта стена булып баскан төз, мәхәббәт, ләкин үтә шомлы нарат шыршырәте үзенә суырып ала. Тагын тын дөньяда пәйда буласың. Тән, жан сәер бер халәткә юлыга. Мондый тынлыкта йөрәк тибеше дә, тамырлардагы кан агышы да, ми күзәнәкләренең җитез хәрәкәте дә ап-ачык беленеп ишетелеп тора. Хәлим шуны искәрде. Юл үзе булай әллә ни озын кебек тә түгел. Әнә күз күремендә генә сандугач тавышы арасы гына, ул бара-бара да кинәт җир астына төшеп киткәндә юкка чыга. Юлның шул урында кинәт борылып китүен белә Хәлим. Әмма ничек инде үз күзеңә ышанмыйсың ди. Әнә бит, юл кырт итеп киселә дә төшә. Күңелгә шым керә. Шул урында юл бетсә, юл бетү бит ул тормыш бетү, гомер өзелү дигән сүз. Чынлап та, урманның иң караңгы, кеше аяк басмаган бер төпкелендә яшәүче берәр явыз хәшәрәт, аждаһа яисә албасты килеп чыгып, юлны кертләп өзеп атса, кабып йотса, юк, тагын да хәтәррәк булуы да мөмкин әле. Әйтик, менә шушы юл буйлап барасың да, үзең дә сизмичә әлеге албасты тамагына кереп китәсең. Балаларча уйланып баруын тыеп, Хәлим үзеннән үзе уңайсызланып куйды. Юл гына өзелмәсен шул. Юлдан гына аермасын кешене. Әнисе шулай ди торган иде. Хәлим үзе дә бик кечкенәдән юлда йөрергә яратты. Әбисенең әйтүенә караганда, Хәлимне әнисе юлда тапкан. Нигәдер әнисе генә аңа бу хакта сөйләми. Нәрсәсе бардыр инде аның? Юлда тапсаны, башка җирдәни. Шулай да әбисенең әйткәләгәне бар иде. Санияның баласын Тәңребез үзе кабул итеп алган. Югыйсә бер ялгызы урман юлында бала китерә алыр идеме ул? Көндегөн үзә алыр идеме? Монда Тәңре кулы кергән, Тәңре кулы кагылган ди торган иде. Нигә алай дигәндер әбисе, Хәлим анык кына әйтә алмый. Әмма ул бик яхшы сизенә. Ниндидер сер бар монда. Нидер яшерәләр аңардан. Тагын шунысы да җанга тыңлык бирми, Хәлимнең әтисе дә бик сәер югалган. Сания авырлык алгач, туачак балага бишек ясау өчен карама ботаклары сайларга дип урманга кирип киткән җиреннән чыкмаган. Төрлечә юрап карыйлар, шүрәле, убыр, албасты хакында искә төшерәләр хәтта. Күрше Вәсимә карчык кеше аңын алучы исерткеч үлән куаклар хакында сөйләп, кешеләрне тагын бер шомга сала. Сихер-храфатка бик ышанмый торганнар аю бүре талагандыр дию белән шикләнәләр. Ничек кенә булмасын, авыл халкы өчен куш йөрәкле Шәнтинең үлеме мәңгелек бер сер булып кала. Куш йөрәк тә, Шәнти дә әлбәттә кушамат кына. Үз исеме Рәхмәт аның. Кушаматының тарихы булайрак. Рәхмәт тирә-юньдә үтә дә тәвәккәллеге, кыюлыгы, алып йөрәкле кеше булуы белән дан казанган. Шушы дуамал тәвәккәллеге өчен аңа куш йөрәк дигән кушамат биргәннәр дә инде. Шәнтинең үз тарихы. Рәхмәт яшь чагында авылның бер диванасы белән бәхәскә кергән. Әгәр фәлән кызны алмасам, Шәнти бармагымны кисәм дә ташлыйм дигән. Теге кыз авылның бер шибәре була әлбәттә. Егетләр аның артыннан өйрелеп йөри. Рәхмәт тә төшеп калганнардан түгел. Көндәшләре арасында үзенең уңганлыгы булганлыгы белән аерылып та тора әле. Кыз да хушлы, Рәхмәтте шунда күреп ала, әмма бик сер бирми. Башкаларның ябышып йөрүенә дә күңеле кытыкланып тора имеш. Шуңа күрә Рәхмәткә вәгъдә биреп куйса да, ул булмаганда башка егетләргә ияреп киткәле икән. Бердән бер көнне Рәхмәт Зәлиләсен узатып татлы хыялларга чумып кайтып килгәндә, авыл читендә урнашкан умартачы йортында торган Ак бабайның хәлен белеп чыкмакчы була. Шактый утыралар булар. Кайту юлында Кирамәт күле буендагы ике шәүләне бик тиз шәйләп ала Рәхмәт. Берсе сөйгәне Зәлилә. Ничек сыйнышып утыралар дигән, Шул көннән Рәхмәт Зәлилә янына адым да атламый. Елап та карый кыз, ялварып та, гафу сорап та карый. Рәхмәт аны якын җибәрми. Әлбәттә, үз сүзендә тора ул. Ишек алдында торган каен кискәгә бармакларын җәеп сала да, үткен балта белән Шәнти бармагын чаба да өзә. Анасы Хәлимне ялгыз үстерә. Баштарак күрше-күлән арасыннан читләшебрәк яши. Санияның баласын бик сәер рәвештә табуы шикләндерә кешеләрне. Нәрсә булган соң ул вакытта урман юлында? Беркем дә белми. Шайтан кулы уйнамаганмы янәсе? Бала табуга Сания терекемеш кебек җитез, дәртле хатын кинәт кенә сүрелеп сүлпәнләнеп кала. Баланың күк зәңгәр күзле булып тууы, маңгай уртасындагы кичкенә миң бертеге шик-шөбһәләрне көчәйтә генә. Һәр нәрсәгә күнегәсең бит. Тора-бара Рәхмәт, Сания, Хәлим тарихына да әллә ни игътибар итми башлыйлар. Киресенчә,
Һәр яклап ярдәм күрсәтәләр, булышалар, теләктәш булырга тырышалар. Ятимлектә, мохтаҗлыкта калган бу ике Ходай бәндәсен рәнҗетергә бирмиләр. Кая ул? Мәкерле, кара эшле җаннар барыбер Санияның бәгырен телгәләү юлларын таба. Берәүләр баласын урыстан тапкан дип сөйләсә, икенчеләр тапкан чакта баласын урман буенда җен албаста алмаштырган дип сафсата сата. Мондый вакытларда Сания күкрәк баласын тиз-тиз генә төрә дә, куйнына кысып авыл читенә чыгып китә. Сәгатьләр буе урман юлында, аланлыкларда йөри. Күңеле тынычланганчы, тәмам бушанганчы, җаны аяз күк кебек чистарынып калганчы үксеп елый. Кем белә, Хәлимгә юл шаукымы бәлки шул вакытлардан ук күчеп калгандыр. Ул хәтта әнә шул чактагы юл чатларын, эреле-ваклы сукмаклар китеп югалган тау, ур төпкелләрен, урман, әрәмәлек буйларында хәтерли кебек. Әлбәттә, моның булуы мөмкин түгел. Бер яшьлек кул баласы нәрсә хәтерләсен инде? Әмма шул аңсыз чагында күз карашлары аша ятланып, күңеленә салып куелган табигать мизгелләре гөлт-гөлт итеп янып балкып китә кебек. Сания башка кияүгә чыкмады. Күп ир-егетләр димләп карады аны, кайсысын тукмаклап, кайсысын юмалап, үгетләп чыгарды, ялгызы калды. Хәлименә бөтен гомерен багышлады. Хәзер дә ул җәһәннәмдәге район үзәгенә киткән малаен көтеп утырадыр. Тәрәзәдән тәрәзәгә йөридер. Юлның кара урман аша үтәсен белә бит ул. Бүген дә шомланып, урманга кереп йөрмә, юлдан чыкма дип калган иде. Һаман сабый күрә ул улын. Хәлимә инде хәрби хезмәттә йөреп кайтты. Анда нинди генә афәтләр аша үтәргә, әкәмәт хәлләр кичерергә туры килмәде бит. Ул хакта сөйләсәң, бу урман сөйләкләре бер әкият булып кына калырдыр мөгаен. Хабаровск тайгасында булган бер вакыйга әлегә кадәр аның җан бәгырен ишетеп тора. Кара урман эченә урнашкан бер хәрби частьта хезмәт итә иде ул. Бер вакыт азык-төлек келәтләренә аю ияләште. Килә дә туздырып китә, килә дә туздырып китә. Поста торган солдатлар сизми дә калалар. Иң кызыгы шул, күренмичә йөри ул. Күктән төшкән кебек пәйда була да, алдындагы бар нәрсәне җимереп ашханәгә кирип китә. Солдатлар исә аның гипнозына эләгеп, тораташ булып катып калалар имеш. Аю чыгып киткәч кенә аңнарына килеп, мылтыкларына ябышалар икән. Бер көнне каравылга Хәлимнәр взводын куйдылар. Чиратлашып ял итә-итә төн уздырдылар. Инде таң атарга да күп калмады. Менә ерак тайга сопкалары артыннан беренче кояш нурлары бәреп чыгар төсле. Шул вакыт урман буенда чыбык-чабык шартлап сынган тавышлар ишетелде. Килде, дип уйлады Хәлим. Автоматларын кырып, келәт пишмагына чүгәләделәр. Менә хикмәт. Аю исә бөтенләй башка яктан килеп чыкты. Мәхәббәт бу җан иясе келәт ышыгыннан килеп чыкты да, автомат тотып торган егетләр өстенә ябырылды. Берничә егет як-якка очты. Аю ике сикрүдә Хәлим янына килеп тә җитте. Хәлим аюның өскә күтәрелгән тәпиеңенә шәйләп калды. Хәрби күнегүләрдә өйрәнгәнчә, ул башын бер читкә тайпылдырмакчы булды. Шул вакыт аның күзләре аю күзләре белән очрашты. Прожектор уты яктысы ургылып, суырылып керә кебек иде бу күзләргә. Күк зәңгәр төстә булгангамы, шиксез тирән иде алар. Хәлим башын читкә алу түгел, кирфеген дә йома алмый тора иде бу вакытта. Аю да бик сәер тотты үзен. Өскә күтәрелгән көрәк тәпие шул килеш асылынып калгандай булды. Юеш борыны ешрак сулыш ала башлады. Менә аның тәпие аска таба хәрәкәтләнде. Хәлим чытырдатып күзләрен йомды. Шулай да бетерде бу мине. Башымны шәрдәкләде дип уйлап өлгерде. Әмма сугучы булмады. Хәлим күзләрен ачарга кыймады. Әлегә исән-сау булуы, күзләрен йомып торуы белән турыдан-туры бәйләнгән төсле тоелды аңа. Кинәт аның маңгаена кагылдылар. Юк, тимәделәр. Маңгай турысына салкын су тамыздылар ахры. Хәлим башкача түзеп тора алмады, күзләрен ачты һәм йөрәге ярыла язды. Аның күз алдында үлән чыгына чыланган килбәтсез аю тәпие тора иде. Аю юеш тәпие белән Хәлим маңгаендагы борчак кадәрле миңгә тиеп карый иде. Шулай күпме торгандыр. Бираздан артына утырды да, борылып тиз-тиз генә китеп барды бу әзмәвер җан иясе. Төрле җирдә төрлечә егылып яткан солдатлар бер аюга, бер Хәлимгә карап телсез калганнар иде. Шул көннән башлап частьта Хәлимгә мөнәсәбәт үзгәрде. Хөрмәт артты. Аю да башка килмәде. Тик шунысы гына, Хәлим кайтып киткәч, тагын аю бимазалый башлаган частьне. Бу хакта аңа дуслары шундук хәбәр җибәрделәр. Менә нинди хикмәтле хәлләр була бит тормышта. Очраклы бер мәзәк хәлме бу, әллә Тәңре ихтыярымы, анысын беркем дә төгәл генә әйтә алмыйдыр мөгаен.
Бу юлның берәр очы кырые булыр микән? Юлның очы булмый ди халык. Инде олы бер гомер барган кебек Хәлим. Вакытның чамасы онытылды. Дөресрәге, вакыт тәгәрмәче бөтенләй туктап калгандай булды. Кояш һаман шунда, бер урында, кыймага менгәч, күлмәге кадакка эләгеп, асылынып калган авыл малае кебек. Ул һаман бер ноктасында тора. Хәлим үзенең кайда икәнен дә чамалап бетерми инде. Әллә көн кызулыгыннан, әллә зиһен казанында кайнаган уйлардан аның башы әйләнеп киткәндәй булды. Юк, туктарга ярамый. Берәр алаңга чыккач хәл алыр әле. Мондый караңгы урында туктап җиргә утырсаң, урман зәхмәте авызыңа керер дә, тилелек галәмәте булып, гомерлеккә эчендә калыр. Хәлимнең шул хакта уйлап куюы булды, юл эчендә бер яктылык күренде. Барган сайын ул зурайды, киңәйде, тагын да якынлашкач, гаҗәеп манзара пәйда булды. Хәлим телсез калды. Телсез генә түгел, аңсыз калдыра язды аны алдында ачылган табигать дөньясы. Кояшта янып каралган кеше тәнендәге алтын тәңкә кебек, түрдә өлгергән ашлыклары белән күзнең явын алып, кичкенә басу җәелеп ята. Матур рәсем кысасына охшап, аны һәр яктан куя агачлык, тыгыз куаклык уратып алган. Иң гаҗәбе шул, юл басуны урталай бүлеп, хәтта сындырып үтә. Таш юл буйлап әлеге сынык дөнья эченә килеп керүгә, тагын бер сәер һәм шомлы тойгы кичерәсең. Камылларда тулышып, башларын асылындырып утыручы иген басуы әле генә күзләрне әрнетерлек дәрәҗәдә ялкыткан урман яшеллеген каплап томалап куя. Гүя, эй кеше, әйдә бераз гына шушы урманда ял ит, минем гәрәбә төсле тәнемә кагылып уз, сихри дөньяма кереп чык, ди иде. Чынлап та, ачыклыкка килеп чыгу белән Хәлим үз күңелендә ниндидер бер үзгәреш тойды. Нинди үзгәреш икәнен төгәл генә әйтә алмый, әмма ниндидер әйбәт, күңелгә көрлек, сулышка иркенлек, аңа уяулык бирә торган үзгәреш тойды бу минутта. Хәлим шунда ук юл читенә утыртылган ялгыз багананы күреп алды. Ниндидер сәер багана иде ул. Юл эшчеләре утырткан дисәң, бер нинди язу да, билге тамга да күзгә бәрелеп тормый. Тукталыш баганасы дисәң, нинди тукталыш булсын инде кара урман уртасында. Расписание тактасы да юк. Аннары шунысы да гаҗәп тоелды Хәлимгә. Бу баганага ниндидер сырлар уелган иде. Күпме, нәкъ 12 сыр. Кызык, нинди Робинзон Крузо сырлады икән буларны. Хәлим тыелып калалмады, кесәсенә тыгылды. Үзе белән хәрби хезмәттә йөртеп кайткан сөяк саплы пәкесен тартып чыгарды, аның үткенлеген карап алды да, баганадагы 12 сыр янына 13-сен уеп куйды. 2 мәртәбә кирт иткән тавыш кына ишетелеп калды. Үзенең бу гамәленнән разый булып, Хәлим багана төбенә чүгәләде. Ширемнең үтә дә калынлыгы, куелыгы, җителеге ошады аңа, җәелеп утырды. Аякларын алга сузып җибәрде. Ул бу мизгелдә ниндидер бер рәхәтлек кичерә иде. Көне буе юлның ике ягы буйлап узата килгән яшел дивар таралып юкка чыккан. Аның баш очында да, тирә ягында да тоташ алтын су сары дөнья хасил булган. Өстә шундый ук кояш. Хәлим капчыгын салып, юлда ашарга дип тыккан вак бәлешен шешәдәге катыгын алды. Ничек кенә ачыккан кебек тоелса да, тамагына бармады. Капкалаштырып утырды да, ризык тәгамнәрен кире капчыгына салып куйды. Уятып җибәргәндәй итте. Ул башын әлеге рәхмәт төшкере баганага терәде. Аннары барасы юл эченә күзләрен текәп, уйга калды. Уйлары бик серле иде аның. Кая алып бара бу юл аны? Бәхеткәме? Бәхетсезлеккәме? Ни көтә аны бу юл эчендә? Хей, юләр, юлның очы була димени? Эх, менә хәзер, менә шушы минутта ут өстендәге табадай кызган юл буйлап, аңа табан дөньяның гүзәл бер кызы килеп чыксын иде. Килеп чыксын иде дә, Хәлимне бәхетле итсен иде. Ул кыз Нәфисәсенә охшаган булсын иде. Шулай дип уйлавы булды, Хәлим төбәлеп карап торган юл башында бер нокта пәйда булды. Егет сискәнеп китте. Нәрсә бу? Кем бу? Кемнең газиз улы яки кызы? Аның кебек тагын бер тиле кеше бар икән әле бу якта дөньяда. Әнә бит килә. Юк, киләләр. Берәү генә түгел, икәү булып чыктылар хәтта. Бигрәк әйбәт. Бер сөйләшеп, гәпләшеп аларлар ичмасам, ничек сагындырды Хәлимне шушы ярты көн эчендә кеше тавышы. Юлчылар һаман якынлаштылар. Хәлимнең үткән күзләре ерактан ук шәйләп алды.
Әби карчыклар. Киемнәре бик сәер, гел карадан. Хәтта ачы шиллә дип тә тормаганнар, башларына бераз кояшта уңган иске шәл бәйләгәннәр. Аркаларында биштәрләр, йөкләре бик авыр ахры. Алга иелеп бөкрәеп баралар. Кулларында юан, әмма бик матур шомартылган таяклар. Йөзләрен генә ап-ачык итеп күреп бетереп булмый. Чит-читләре катлап бәйләнгән шәльяулык эчендә икешәр пыяла кисәге. Күзләр. Әмма йөзләрен күрү һаман әле мөмкин түгел. Аһа. Кайчакта алга очлаебрак чыгып торган иякләрен чамаларга була икән. Хәлим юлчылар белән үзе башлап исәнләшмәкче булган иде дә, карчыкларның берсе алданрак сүз әйтеп өлгерде. Нихәл, балакай? Берәрсен көтәсеңме? Бу вакытта беркем дә йөрми шул. Бик озын юлга чыккансың. Югалтырлар бит. Өйдә хатының, балаларың бардыр. Исәмсез, саумысыз, әбиләр? Юк. Өемдә зарыгып көтеп торган хатыным да, балаларым да юк. Өйләнмәгән әле мин. Әни карчык кына. Ул минем китеп йөрүгә күнеккән инде. Көтә белә ул. Улым, кайсы авылдан соң син? Кампәрледән мин, әбекәй. Кампәрледән? Кем улы буласың соң? Белмисез сез безне. Сания белән Рәхмәт улы мин. Әбиләр дәшмәс булдылар. Бер-берсенә карашып, белән генә сөйләшеп алганда иттеләр. Хәлим аларның бу гамәл тәртибенә зур мәгънә бирмәде. Балакай, күзләрең бик арган синең. Карлыккан тавышлысы әңгәмәне дәвам итте. Әйдә, безнең белән бергә ял итеп ал. Йоклап ал, күзләреңә дә ял кирәктер. Шулай сөйләнә-сөйләнә карчык чирәмгә сырмасын түшәде. Икәүләп шул түшәккә җәелеп утырдылар. Төс битләре ошап бетмәсә дә, Хәлим әллә ни шомланмады. Бик итәгатьле әбиләргә охшаганнар. Әнә бит, бик яхшы итеп теләктәш булып сөйләшәләр. Тавышларындагы шомлы бер аваз гына җанны сискәндереп куя. Карчыкларның икесе дә р авазын үзгәрәк, гыр кебегрәк әйтәләр иде. Ниндидер шомлы бер аһәң, дөресрәге кызгын тавышы ишетелеп кала иде бу аваз яңгырашында. Хәлим сер бирмичә, юк, армадым. Армияда былай гына йөрми идек без, дип караса да, бераздан алдагы юлның озынлыгын уйлап ризалашты. Башын багана күләгәсенә куеп, бераз шерем итеп алырга булды. 5 минутлар чамасы шулай оеп утырды ул. Шунда гына искәрде. Әле генә мәдер-мәдер килүче әбиләрнең тавышы ишетелми башлаган икән. Әллә китеп барганнармы? Хәлим күзләрен ачты, китмәгәннәр икән. Әмма бик сәер күренешкә тап булды ул. Әбиләрнең берсе аның янында утырганы, башын аска игән, маңгаен тезләренә терәгән, күзләрен йомып уйга калган. Әллә йоклаганмы? Юк икән. Әнә иреннәре калтыранып ала. Дугаларын пышылдый ахры. Икенчесе дә шунда гына. Ул да мәрткә киткән кеше кебек уеп китеп дуга укый. Медер. Кинәт Хәлимнең күзләре яшел чирәм өстендә аркылы-торкылы яткан таякларга төште. Әбиләр кулындагы таяклар бит булар. Таяклар үзләренә ятса, әллә ни сәердә туелмас иде. Хәлим аларны искәрмәстә иде. Гаҗәп. Бу ике таяк бер-берсенә тәре рәвешендә куелган, урта бер җиргә таяклар кисешкән урынга бер карыш чамасындагы чөй кагылган иде. Иң гаҗәбе дә бу түгел әле. Иң гаҗәбе, аркылы-торкылы яткан таяклар юл кымы белән бөҗраланып алынган иде. Үзәккә кагылган чөй башында әллә үзле балчыктан изеп, әллә таштан кыеп ясалган сын кичкенә бал кисәге. Бу кеше сынының түбәсе очлаеп киткән, гәүдәсе киңәйгән, аскы өлеше тагын очлаебрак тора. Хәлимнең зиһенен кыеп үткән беренче уй шул булды. Нәрсә эшлиләр бу карчыклар? Кемнәр алар? Чынлап та, нәрсә белдерә бу билге? Тәре, бөҗра, сын. Шунда Хәлимнең йөрәге жу итеп китте. Кысылып куйды. Ул 2-3 ел элек булган бер вакыйганы исенә төшерде. Армиягә алынырга күп калмаган иде инде. Клубка чыгарга әзерләнеп йөргән вакыты. Кинәт капкадан хәле бетеп, күрше Вәсимә карчык килеп керде. Керү белән капканың тәртәсен тартты, келәсен төшереп куйды. Беләсеңме, Сониякәем, авылга сихерчеләр килгән. Сак була күрегез. Бер хәл кылып куймасыннар дип керүем. Тавыш-тыныгызны чыгарасы булмагыз. Аллаһы шымлыгы берәр кайгы алып килмәсәләр генә ярар иде инде. Әстәгъфирулла. Әлбәттә, Хәлим ышанмады моңа. Нинди сихерче булсын ди бу космос заманында. Карт кыры әкияте. Ул киенде, ясанды да, капка ишекләрне шалтыратып ача-ача урамга чыгып китте.
Клуб ягына борылды. Шунда аның күзе капка баганасындагы бер тамгага төште. Бөҗрә эченә тәре сызылган иде. Бөҗрә үзәгендә ике сызык кисешкән урында кичкенә түгәрәк. Ак таш белән төшерелгән бу тамгага әллә ни игътибар итеп тормаган иде Хәлим. Менә хәзер шул рәсем аның исенә килт итеп килеп төште. Әлеге ачышыннан йөрәге шартлап ярылырдай булып, ярсып тибә башлады. Әмма аяклары, куллары, тәне аңа буйсынмады. Шул вакытта тирә-якта сәер хәлләр башланды. Хәлим үзе утырган җирнең селкенеп куюын тойды. Башын терәп куйган багана да калтыранып торган кебек иде. Үзе дә тораташ кебек катып калгандай булды. Нинди хәл бу? Ми эшли, зиһен бар, кан йөгерә, йөрәк суга, күзләр күрә, колак ишетә, әмма кузгалыр егәрлек юк. Үтереп йокы килә, баса. Үскә тегермән ташы бастырып куйганнармыни. Элек әбиләр албасты басты дип сөйләшәләр иде. Бу да нәкъ шуның кебек. Әллә бу карчыклар албастыларның үзләре микән? Җир тетрәпме тетри. Хәлим арыш башакларына игътибар итте. Алар да әллә каяңына килеп чыккан җил уңаена әле бер якка, әле икенче якка дулкынланып утыралар. Хәлим төш күрәм бугай дип уйлап өлгермәде, кинәт җил көчәеп китте. Дигәнче давыл гарасатка әверелде, басу өстендә җен туе күтәрелде. Көн караңгыланды, озакламый кояш та кызгылт шар кебек төссезләнеп, тоныкланып калды. Ниндидер көч Хәлимне күк катына алып менеп китте. Ул авыр итеп ыңгырашып куйды да, хәлсез керфекләрен йомып, хушын югалтты. 3нче бүлек. Хәлим дертләп уянып киткәндә, һаман шул күренеш иде. Күз күреме җирдә басу, басу артында яшел тамга сузылган ансы урман, көн аяз, көн якты, шеллә. Юлда, юл буен сырып үскән үләннәр дә шул ук. Хәтта аркасын терәп утырган багана да урынында. Хәлим үз аңында иде. Әмма бөтен хушын, аң-зиһенен җыеп алырлык дәрәҗәдә уянып җитмәгән әле. Килт итеп, моннан берничә минут элек кенә пәйда булган ике карчык хәтеренә килеп төште. Кайдалар? Кемнәр алар? Нәрсә булды соң аның белән? Ниндидер гарасат, давыл чыгып, җир тетрәгәндә итте, моны Хәлим абачык хәтерли. Хәзер әнә бөтен дөнья тып-тын калган. Ниндидер сәер үлем тынлыгы. Хәлим кузгалмакчы булды. Аркасы белән баганадан этенеп, бер ымтылуда торып басарга уйлаган иде дә, кая, алай тиз генә басып булмый икән әле. Хәлимнең тән гәүдәсе, аяк-куллары егәрлеген югалткан иде. Ми зеңләп тора, тамырлардан шыбыр-шыбыр кан йөгерә, әмма тән агзалары җансыз кебек бер чарасыз калганнар иде бу минутта. Гүя өстенә бер йөк агач бастырып куйганнар. Бөтен тәне, гәүдәсе сыкрап-сыкрап сызлый. Хәлим кулларына таянып басарга тырышып карады. Бармакларын очлары эссе шилләдә күйеп өлгергән үләнлек өстенә җәеп җибәрде. Шунда аның йөрәге жу итеп китте, тәненә салкын йөгерде. Кулларына, чалбар йыртыгыннан күренеп торган аякларына карарлык түгел иде аның. Шул кадәрдә караланып, майланып, кырымланып каткан, әйтерсең лә гомер буе су-мазар күрмәгән. Хәлим шунда ук киемнәрен караштыра башлады. Чалбар балаклары пычранып, тузып, шукланып беткән, күлмәгенең нинди төстә булуын да әйтеп булмый. Әле районга барыр алдыннан гына сандыктан алып килгән иде бит. Хәлим айнып киткәндәй булды. Нәрсә бу? Нинди сихер? Ул ничек торып басканын да сизми калды. Торып басты да, куллары белән үз тәнен капшап-капшап карый башлады. Менә аның кул бармаклары йөзенә менеп җитте, тагын бер ах итте Хәлим. Аның йөз битен сакал-мыек баскан иде. Хәлим нишләргә дә белмәде. Хәтта төш күрмим микән дип үзен чиметкәләп тә карады. Баш җитәрлек хәл түгел бит. 5 минут элек кенә бөтенләй башка дөнья иде. Хәзер сәләмә бер дәрвиш хәлендә басып тора. Акылдан язам мәллә дигән уй йөгереп үтте миҗепсезләреннән. 10га кадәр санап та карады, аннары кабат 1гә кадәр санап төште. Юк, үз акылында. Хәлимнең аяк буыннары тотмас хәлдә иде. Ул аркасы белән баганага ышкылып, кабат җиргә шуып төште. Тагын бер мәртәбә кирләнүдән, күп санлы җәрәхәтләрдән гайрәтне чигәрерлек хәлгә килгән кулларына карап алды да чирәмгә капланып ятты. Ниндидер башка бер дөньяга кирип чыккандай хис итте ул үзен. Ул дөньяда гүя вакыт бөтенләй башка тизлектә ага. Бер мизгелдә бер сәгатьлек, бер сәгатьтә 1 еллык вакыт узанда. Тик нинди дөнья соң ул? Сәер дөнья.
Ниндидер бер тавыш чыңлап тора. Тукталып ала да тагын сузып-сузып кычкырта. Нинди сәер тавышсың бу? Хәлим башын күтәреп юлга карады. Браз узыбрак машина туктаган. Аның кабинасыннан бер баш калкып тора. Шул яктан килә икән тавыш. Машина сигналы. Тукта, бу бит күрше урамда яшәүче Зөфәр. Кага-бога Зөфәре. Бала чакта малайлар аны шулай дип үртиләр иде. Чөнки ул р авазын әйтә алмый иза чикте. Кара карга очып бара дигәнне ул кага-кага гып-бага диде. Син кая? Котымны алдың, мәет ята дип торам. Әйдә утыр, дип кычкырды Зөфәр. Әмма үзе машинасыннан төшмәде. Браз шикләнә иде ахры. Хәлим башын тагында калкыта төшеп: Зөфәр, бу мин, Хәлим, ташлама мине, зинһар. Ниндидер афәткә юлыктым ахры. Калдырма, ал мине үзең белән. Хәзер торам. Браз хәл генә алам да... Шунда Зөфәргә әллә нәрсә булды. Хәлим, дип сузды ул. Аннары: син каян? Син исәнмени? Юктыр, шайтандыр син, ту-ту. Кит моннан, гыйфрит, дип сөйләнә-сөйләнә тиз генә кабинасына кереп утырды да газга басты. Иштән генә сыкранып, сулкылдап эшләп утырган йөк машинасы үкрә-үкрә алга аргылды. Хәлим бөтен көченә сикереп торып гәүдәсен юлга ташлады. Әмма машина аның белән бергә таныш дөнья, авыл, әнкәйләр, күршедәге Вәсимә әбиләр, Ак бабайлар, Нәфисәләр, Зөфәрләр һаман ерагая барды. Хәлим үзенең шушы ике дөнья аралыгында калуын һәм шул аралыктан чыгып булмаслык ниндидер тирән упкынга очуын тойды. Ул кинәт аяк астында яткан бер ботакка абынып, мәтәлчек ата-ата юл читендәге эссе тузан эченә барып төште. Аннары тән сыкрауы белән җан сыкрауын бергә кушып, ах дип куйды да тынып калды. 4-нче бүлек. Хәлим кайтып кергәндә авылга эңгер-меңгер төшкән иде инде. Көтү күптән кайткан, урам тузаны басылган, авылның әле бер очыннан, әле икенче очыннан адашып, чит-ят утарга кергән бәрәннәрнең ара-тирә кычкырып куюы гына ишетелеп кала. Аларга капка төпләрендәге яшел чирәм өстендә түшәлеп яткан каз үрдәкләрнең мыгырданып сөйләшүе өстәлә. Сирәк-мирәк кенә эт өреп куя, кайсыдыр йортта чиләк колагы чыңлап төшә, сыер савалар. Кичке авыл исе, борын тишекләренә кереп кытыклап йөри. Яңа сөт исе. Авыл исе дигәнең әнә шул сөт исе инде ул. Кояшның кызуы басылган. Әмма ул әле офык артына кереп китәргә ашыкмый. Күңелдә шомлы халәт. Кояш дип йөртелгән бу кызыл шар бераздан җиргә кагылыр да, ташка төшеп шәлпәрәмә килгән кабак кебек шартлап ярылыр сыман. Хәлим авылга якынлашканчы шул ут йомагына карап килде. Әллә күңел тынгысызлыгыннан, әллә хәлсезлектән ничек кенә адымын тизләтергә тырышса да, ул авылга якынлаша алмый интекте. Гүя авыл аңардан качарга тырыша иде. Хәтта вакыт тукталып калган кебек. Күк читендә сәгать буе эленеп торган болыт тасмасы шуңа ишарә итә. Вакыт кына түгел, гомер, тормыш тукталып калган диярсең. Хәлимнең йөрәге дә туктаргамы, юкмы дигән кебек теләр-теләмәс кенә тибә иде бу минутта. Ындыр артыннан кермәкче булды Хәлим. Ул бик яхшы аңлый, нәрсәдер булган. Юл буенда утырган азмы-күпме вакыт эчендә бу дөньяда ниндидер хикмәтле хәл булган. Ниндидер бер галәмәт, зәхмәт суккан аны. Шуңа күрә бу хакта иң элек әнисеннән сорарга уйлады Хәлим. Бәлки, ул беләдер. Арткы бакча капкасына килеп тотыну белән Хәлимнең йөрәге жу итеп китте. Капканың келәсе башка иде. Ул иртә белән арткы яланга бызау илткәндә бөтенләй башка бик. Башка келә иде бит. Әнә койма такталары да сирәкләнеп калган, кеше чыгып кереп йөрерлек ярыклар барлыкка килгән. Хәлим як-ягына карана-карана ишек алдына килеп керде. Килеп керде дә багана кебек катып калды. Аптырарсың да шул. Ишек алды тулы кеше. Күршедәге бөтен карт-кыры, әз-мәз генә дога белгән һәркем шунда. Кем җиргә чүккән, кем койма буендагы бүрәнәгә кунаклаган. Хәлимнең әнисе ялгызы гына өйалды баскычында утыра. Хәлим керү уңаеннан абзар диварына йылышып үрә катты. Ярый әле күрмәделәр дип уйлады ул. Бер мизгелдән кызыксынуы җиңде, башын чыгарыбрак үрелеп карады. Ага, дога укып утыралар бит булар. Һәрберсе кулын алга җәеп салган, әнә бит. Үзләренең уч төпләренә төбәлеп, ниндидер илаһи бер халәткә кергәннәр, тик алмашлап,
ара-тирә генә иреннәрен медер-медер китереп алалар, яисә серле бер ритмга буйсынып, гәүдәләрен әле алга, әле артка ташлыйлар. Хәлим ачык торган җил капка баганасына сөялгән Зөфәрне күреп алды. Нишләп тора ул монда? Гомергә аяк басканы юк иде бит аның. Хәлимнәр ихатасына. Җитмәсә, дога укыган булып, кулларын алга сузган, көндез юлда ташлап китүен аның бер исенә төшерәчәк әле Хәлим. Әмма Хәлимнең уйлары Зөфәрдә озак туталып тора алмады, үз ихаталарындагы сәер күренешкә әйләнеп кайтты. Хәлим бу күренешне һич ничек аңлатырлык хәлдә түгел иде. Нәрсә бу? Үлем китем булганмы? Каян килгән монда мәйет җыены? Ак бабай нишләп тора? Нигә аның йөзе караңгы, боек? Әнисе дә иң якын, иң газиз кешесен югалткан кебек, башын аска иеп, кайгылы чакта гына бәйли торган шәленә уралып утыра. Хәлимнең кайтуын көтмәгәннәр ахры булар. Шунда ихата җанланып алды. Дугаларын укып бетергән картлар «Амин» дип куйдылар да, битләрен сыпра-сыпра урам капкасына таба юнәлделәр. Берничәсе Сания янында калды. Ак бабайның тавышын беркем белән дә бутарга мөмкин түгел. Шундый да ягымлы, йомшак, моңлы тавыш булыр икән. Ярый, Сания. Дугаларыбыз кирәкле урынына барып ирешсен. Барысы да әйбәт булыр, Аллаһы боерса. Күңелеңне тынычландыр, бәгыреңне телгәләмә. Бүген бит Хәлимең югалуына нәкъ 1 ел. 1 елдан соң Коръән чыгарга кирәк булган, дуга сораган ул. Урман буенда өрәк булып кайгырып йөргән Хәлимең дә тынычланып, үз урынына кирип яткандыр инде. Бар, син дә кер. Алай нык кайгырма. Була андый хәлләр. Үз елларында мәрхүмнәр үлгән җирләренә килүчән булалар. Хәлим башкача түзеп тора алмый иде инде. Тагын бераз шулай торса, я гөрселдәп җиргә егылыр, я 1000 миллион күзәнәккә таралып, шартлар кебек иде. Ул абзар кыймасыннан көч-хәл белән аерылып, ихатага табан 2 адым атлады да, бар булган егәрлеген җыеп, үпкәсеннән берничә сүз кысып чыгарды. Ак бабай, әнкәй, нишләп мин үлим ди? Менә бит мин исән. Әмма Хәлимнең көч йөгәрлеге тәнен, буыннарын ташлап киткән иде инде. Ул әйтергә теләгән сүзен дә әйтеп бетерә алмыйча, 2 кулын алга сузган килеш, башта тезенә төште, аннары акрын гына янтая барып җиргә чүкте. Тагын бер мизгелдән ахылдап кыйма буендагы кычытканлык өстенә ауды. Ындыр ягыннан кинәт пәйда булган сакаллы карачкыны күреп, төрле якка тайпылган авылдашларын да кулларын учлап ашыга-ашыга дога укырга керешкән ак бабайны да улым дип 2 кулын сузып аңа таба омтылган әнисен дә күрмәде Хәлим. Күрмәве хәерлерәктер дә. Бу хәлне күргән булса, йөрәк бәгыре түзмәс иде. Шартлап ярылыр иде дә, бөтен дөньяны агзарга тутырыр иде. 5нче бүлек. Кеше кайчакта үзенең туган мизгеленә кайта, аны ачыктан-ачык күрә, туя диләр. Менә ул якты дөньяга килә. Беренче мәртәбә көн яктысы, кояш нурлары белән очраша. Аннары арлы-бирле йөрүче шәүләләрне чамалап ала, күз карашы белән шул шәүләләргә ияреп йөри башлый. Тынык кына ниндидер үтә күренмәле пәрдә аша кеше йөзләре күренгәләп ала. Кайбер йөзләр ерактан карап торуга гына риза булмыйча якын ук киләләр. Иелеп йотардай булып, кымсызланып карыйлар. Бераздан бу тын дөньяга җан керә, тавыш иңә. Һәм баштарак саңгырау гына бер чың, аннары бер туктаусыз көчәя барган дөнья шавы ишетелә башлый. Тиздән бу шау күп төрле төсмерләргә, аһәңнәргә таркала. Әле бер мизгеллек кенә якты дөньяга килгән сабый колагына әнисенең, әтисенең, әби-бабаларының тавышлары аермачык булып килеп ирешә. Сабый өчен бигрәк тә үз анасының тавышы якын, газиз, илаһи бер көй кебек. Эй балакаем, үлепләр терелдеңмени соң син? Кайларда гына йөреп кайтты икән бу башларың? Кайларда гына йоклап, нинди генә ризыклар кабып үтте икән синең бу елың? Я илаһым, башыңны исән-сау йөртеп алып кайтканыңа 1000 рәхмәтләр сиңа. Гомерем буе дугадан ташламам, и Раббым. Ана яшьле күзләрен сөртә-сөртә, түшәктә ак юрганга чорналып яткан малаеның җитү чәченнән, сакал-мыек баскан йөз битләреннән сыйпый, бармак очлары белән генә куе кашларыннан йөгереп үтә. Маңгаендагы миңенә тиеп карамакчы була да, инде кагылдым дигәндә генә кулын кабат тартып ала. Хәлим уянып, дөресрәге яңадан туып ята.
Ул әлегә анасының шәүләсен, җылысын, исен, карашын, тавышын аермый, бары тик тоя гына. И балакаем, 1 ел буе көне-төне түккән күз яшьләрем кайтарды бит сине. Ходай Тәгалә гомер буе интектердем. Инде бер сөенсен дигәндер, 1000 рәхмәтләр аңа. Менә бит минем балам кайткан, улыкаем минем. Анасының авыр эш эшләп кытыршыланган кулларын Хәлим күптән тоеп ята. Аның сөйләнүен дә ишетә, әмма һаман да уянып туып җитә алмый. Дөресрәге, аның җаны, рухы инде күптән уянган. Хәтта бераз өскә күтәрелеп, өй эчендәге ана белән балага карап тора. Ә менә тәне, җисеме уянып җитмәгән, мәрткә киткән килеш ята бирә. Шул мәлдә Хәлим үзенең ирен читендә бер дым сизде. Ниндидер тозлы бер тамчы каяндыр килеп тамды да ирен читенә төшеп югалды. Бу кечкенә тамчы шул кадәр көчле, куәтле иде, Хәлим шундук күзләрен шар ачып җибәрде һәм түшәк читендә елап утырган әнисен күреп ах итте. Аның янында аппак чәчле, йөзләрен кат-кат җыерчык баскан, күп елаудан күзләре шешенеп беткән, күзе кыесының төбенә үк төшеп киткән, йөзенең һәр күзәнәгеннән ниндидер олы авыртуны бәреп торган бер карчык утыра иде. Шулай да аның күзләрендә сызылып яткан гаҗәеп матур, сихри бер яктылыкны, нур бөртеген күрми мөмкин түгел. Бу баласының табылу сөенеченнән әле яңа гына кабынган күңел яктылыгы, бәхет нуры иде. «Әнкәй», дип пышылдады Хәлим. «Ник елыйсың, әнкәй?» Ул инде тәмам уянып җиткән, аң зиһенен җыеп өлгергән иде бу вакытта. «Балакаем», бу юлы инде Сания өзгәләнде. Иң кадерле, газиз әйберен табып куйган кебек, Хәлимнең башын күкрәгенә кысып, көйләп сөйләвен дәвам итте. «Ник еламыйм ди? Менә бит син кайттың, бердән-берем минем. Кайларда гына йөргәндер бу башкайларың?» «Әнкәй, юк, сорамыйм. Кайларда булганыңны, кемнәр белән ничек гомер кичергәнеңне сорамыйм. Кирәк тапсаң, үзең сөйләрсең әле. Кайтуың гына хак булсын. Өметемне үзгән идем бит инде. Өметсез яшәү бигрәкләр дә кыен шул, балам. Әнкәй, мин бит бер нәрсә дә белмим. Ак бабай 1 ел дигәне. Берни дә аңламыйм. Бүген генә районга киткән идем, ә сез 1 ел дисез. Кайда булганмын соң мин бу вакытта, әнкәй, ә? И улым, сиңа ял итәргә кирәк. Әнә бит нинди хәлгә төшкәнсең. Тәнең, битең, сөяк тәтире, йон баскан, тәнеңдәге җәрәхәтләрнең исәбе-хисабы юк. Менә ял итеп алырсың да, барысын да исеңә төшерерсең, Ходай боерган булса. Әнкәй, мин бит дивана түгел. Хәзер үк нидә булса искә төшергән булыр идем. Юк, әнкәй, ниндидер галәмәт бар монда. Нәрсәсең бу, әнкәй? Белсәң яшермә, әйт. Белсәм аны. Әтиң дә шулай китеп югалды. Инде син дә китеп юк булгач, мин үзем дә әллә нәрсәләр уйлый башлаган идем. Җен албастылар ияләштем әллә безнең нигезгә дип тәшикләндем. Менә син кайткач, күңелемдәге таш шунда ук эрегән кебек булды. Әнкәй, ничек алай булырга мөмкин соң ул? Һичбер нәрсә аңламыйм. Авылга кайткан җиремнән утырып кына торган идем бит. Хәл алырга дип юл читенә чүгәләгән генә идем. Әле анда 2 карчык та бар иде. 2 карчык? Кемнәр алар? Сораштыңмы соң? Әллә инде ниндидер кара карчыклар, йөзләре күренми иде. Хәлим бөтен хәтер егәрлеген бер төенгә җыеп, йөзләрен чытып, нидер исенә төшермәкче булды. Әмма моннан берни дә барып чыкмады, ул ыңгырашып мендәргә капланды. Аның күңеле тулды, рәхәтләнеп ауный тәгәри 1 ел исе килде. Рәхәтләнеп еласа, бу чарасызлыктан берни дә калмас, ә хәтере кабат кайтыр кебек тоелды. Әмма ул елый алмый иде шул. Сания инде барысын да аңлап алган иде. Күп еллар буе нәсел нигезләрен эзәрлекләп торган зәхмәт аның Хәлименә дә килеп кагылган булып чыкты. Шуңа күрә улына ул башка сүз катмады. Капланып яткан Хәлимнең башыннан сыйпый-сыйпый, ишетелер-ишетелмәс кенә җыр башлады. Түзәр кебек идем булмас ахры, гомер итүләре кыенга, юатмасмы үз итмәсме диеп, кайрылып карыйм каенга. Бу җырда барысы да бар иде.
Хәлимнең нәкъ бер ел элек районга чыгып киткән җиреннән кайтмый калуы да, керфек тә какмый көннәр, төннәр буе зарыгып көтүе дә, районга барып бөтен таныш-белешләреннән, туган-тумачаларыннан сорашып йөрүе дә, бер туктаусыз милиция, военкомат, прокуратура тупсаларын таптауы да, эзләү бригадаларына кушылып, юл буе Марый урманнарында ничәмә-ничә төннәр кунуы да, ниһаять, ярты елдан соң урман буенда бер мәет табып, аны Хәлимгә юрап, бөтен авыл белән җыелып, йылый-йылый күмүләре дә, шул кайгылы вакытлардан соң зиратка килеп, сәгатьләр буе улы белән сөйләшеп утырулар да бар иде. Бу башыма төшкән кайгылардан, менеп качып булмый айга да. Кеше түгел кайын түзмәс иде, миндәге бу ачы кайгыга. Әйе, Санияның бу ел эчендә күргәннәре кайбер кешеләрнең озын-озын гомерләре буе күргәннәренә торырлык шул. Башта уганың Хәлимне районга җибәрәсе килмәгән иде. Күңеле сизенә икән ана кешенең. Авыл аша ике сихерченең узуы да күңелдәге шомны арттырган иде. Тикмәгә генә түгел бу, ике карчык кыяфәтенә кереп йөргән җен албастылар хакында сүзләр Марый авылларында күптән йөри бит. Менә хәзер алар татар авылларында да күренә башлаганнар. Тик ул вакытта Хәлим әнисенең сүзен колакка элмәде шул. Мине ике дәрвиш карчык түгел, ий чаклы аю да куркыта алмый, әнкәй, борчылма, дип уенга алып куйды да юлга чыгып китте. Үз башына җилкенгән икән ул, үз башына. Тәүбә дигән балам, урман юлында ниләр булмас. Дугаңны әйтеп, җен шайтаннардан сакланып йөр. Зәңге баба юлдаш булсын, Чупан баба кулдаш булсын дип кул булгап калган иде ул Хәлимнең артыннан. Хәлим исә авылга кайткан кунакларга ияреп китте дә барды. Артына борылып та карамады ичмаса. Артына борылып карамады. Тиз кайтыр, дип юрады Сания, күрше Вәсимә карчык сүзе белән. Әмма кайтмады да кайтмады Хәлим. Кичкә дә, икенче көнне дә, бер атнадан, бер елдан да Сания телдән калды, аяктан калды, арынды, бетеште. Әмма Хәлимне көтүен, изгеләнүен ташламады. Очраган бер кешегә ияреп районга йөрде, бөтен милицияны, танышларын, туганнарын аякка бастырды. Санияның җанын көн өтене бер уй телгәләде. Урман йотты, урман тартып алды балакаемны. Атасын алган кебек, улын да урман үзенеке итте. Яшь чакларында ук башыннан кичкән төрле вакыйгаларны уйлап бетерде. Гомерендә очраган бөтен сәер хәлләрне дә Хәлимнең югалуына китереп бәйләде. Беренче галәмәт Хәлимне тапканда булды. Сания түгел белә. Бала килергә 2-3 атна вакыт бар иде әле. Шуңа күрә дә ул бер икеләнмичә урманга җиләккә чыгып китте. Менә шушындый җәй көне иде. Җиләкнең түшәлеп уңган чагы, урман аланын ялан аяк аркылы үтсәң, балтырдан җиләк суына буялып чыгасың. Яфрак зурлыгындагы җиләкләрне сыдырып кына аласың да, ярты сәгатьтә чиләкне тутырасың да куясың. Сания дә күп булса ярты сәгать эчендә чиләген чүмәкә итеп тутырып куйды. Йелеп йөреп, корсагына көч килдеме, әллә ерак юлдан арыбрак киттеме, кинәт хәлсезләнүен тойды ул. Башы әйләнеп җиргә чүгәләде, аннары аякларын як-якка ташлап, алан уртасына сузылып утырды. Тамагы кибүен тойды, сусаудан иреннәре биришеп килгән кебек тоелды. Якында гына шишмә бар барын, ничекләр генә барып җитәсе аңа. Юк, басып булмый. Үрмәләргә корсак кымачаулый, әнә бит ул таулык, инкүлек. Шишмә тавышы да ишетелеп киткәндәй була хәтта. Сания юка тукымадан тегелгән пәрдә аша караган кебек тырышып шишмә ягына карый. Су астындагы дөньямыни, нәрсә бу? Көн кызудан рәшәт ирбәлүеме, әллә берәр сихерме? Тукта. Шишмә буенда кешеләр йөри түгелме соң? Кемнәр алар? Кычкырыр иде дә сыңар аваз чыгарырлыкта егәрлеге калмаган аның. Үзләре монда килә түгелме? Ике кара шәүлә, урман җиннәре мәллә? Бәй, әбиләр бит булар. Кулларында чүлмәк чуен ише нәрсә дә бар. Сания ачык күрә. Алар атлап килгән уңайга чүлмәктәге су чайпалып китә. Шул вакытта Санияның карынына җан кергәндәй булды. 9 ай буе бәгыре янында йөрткән баласы дөньяга чыгаруны сорап тыпырчына башлады. Йөрәген урталай телделәрмени.
Сания жан ачысы белән иңрәп кычкырып куйды. Ул инде бу минутта тирәсендә кайнашкан әбиләрне күрерлек хәлдә түгел иде. Ярый әле күрми. Учак әмәлләп йөргән бөркет томшыклы карчыкны яки якты дөньяга чыгарга ашыккан, шуның өчен дау куптырган баланы каршы алырга хәзерләнгән шадра йөзле сихерчене күз чите белән генә күрсә дә, шундук йөрәге ярылыр иде. Туып яткан баласын якты дөньяга килмәс борын ятим итәр иде, билләһи. Сания бик озак җәфаланды. Ул моны яхшы белә. Бала тавышы иксез-чиксез урманны сискәндергәндә, мәхәббәт наратлар башына шәфәк тиер-тимәс тора иде инде. Сания бер мизгелгә генә айнып киткәндәй булды. Аның күзенә иң элек дөрләп янып яткан учак чагылды. Аннары теге таныш ике карчык. Каяндыр шыбыр-шыбыр су акканы ишетелә. Колак төбендә яңгырап торган чыңга түзәр әмәл юк. Бөтен тәне кыйналган, ватылган, җимерелгән кебек. Кисеп ташланган диярсең, үтереп күкрәкләре сызлый. Бераздан бу сызлау аны ташлап китә. Авырту басыла, яктылык югала, бөтен тирәлекне караңгылык һәм тынычлык баса. Сания тагын мәрткә оча. Икенче мәртәбә уянуын төгәл белә инде ул. Таң атып килә. Кышлар тавышына түзәр хәл юк. Бигрәк тә чишмә ягындагы таллыктан үзәк өзгеч бер кыш тавышы килә. Парын югалткан сандугач булыр бу. Ул гына шулай күңелне ялкынсындырырлык итеп сайрый ала. Санияның уй зихны уянса да, тәне йоклый иде әле. Ләкин ул шунда ук тыеп алды. Күкрәк турысында җанлылык бар. Ниндидер бер тереклек иясе селкенеп-селкенә. Ныклабрак караса, бала, яңа туган бала. Әйбәтләп тереп, авызын Санияның күкрәге турысына китереп, имү өчен җайлап куйганнар. Саниягә бик тиз хәл керде. Ул баласының исән-сау булуына куанды. Төш пәрдәсе аша гына күзенә чагылып калган карчыкларга рәхмәт укып бетерә алмады. Санияның урманда бала табып кайтуын төрлечә юрадылар. Ире рәхмәтнең сәер хәлләрдә югалуыннан соң авылны шаккатырып булмас кебек иде. Була икән шул. Моның өчен урманга барып бала табуына кирәк икән. Әйтерсең лә әбиләребезнең басуда, уракта вакытта бала табулары бөтенләй булмаганда, моны бер кеше дә күрмәгән, бер кем дә ишетмәгән. Баштарак бераз сүз куерттылар да тындылар тагы. Әмма Саниядан бөтенләй читләштеләр. Аның йортына айлар буе йомыш белән дә керүче юк иде. Күршедә яшәүче Вәсимә әби белән Ак бабай гына онытмады аны. Алар булмаса ничек үстерер иде икән ул Хәлимен? Юктыр, үстерә алмас иде. Бер хәл булыр иде, яисә бөтенләй дә юлдан язар иде аның баласы. Әле дә хәтерендә Хәлимгә 4-5 яшьләр булгандыр. Ул инде ихатадан чыгып йөри, якындагы наратлык буеннан күркәләр җыеп кайта, яисә Ак бабай янына ат абзарына барып, картның ат чистартканын карап тора. Шулай бер көнне Хәлим Ак бабай янына йөгереп чыгып китте. Әмма кайта торган вакытында кайтмады. Тагын бераз көтте дә малаен үзе барып алмакчы булды Сания. Ак бабайны урынында күрмәгәч, Санияның күңеленә шым кирде. Кайда булырлар соң алар? Ак бабайны әйтер идең инде, яшен яшәгән кеше бит үзе. Бала кешене әллә кая алып йөрмәсә. Ак бабай һаман кайтмады да кайтмады. Сания урман буена атлар көтүе йөри торган иңкүлеккә юнәлде. Шунда йөрмиләрме? Юк, анда да юк. Шунда урман авызына кирип китә торган юл ишендә бер җигүле ат пәйда булды. Шул үзе Ак бабай. Хәлим кайда? Сания әллә нишләп китте. Ул үз-үзен белештермичә атка каршы йөгерде. Барып җитәрәк кенә арба эченә бөгерләнеп яткан улын танып алды. Ак бабай кайта-кайта менә нәрсәләр сөйләде аңа. Ул ат карарга кирип киткәндә, Хәлим утарда уйнап калган булган. Атларга 1-2 сәнәк печән ташлап чыгуга Хәлимнән җилләр искән имеш. Тиз-тиз генә абзарына әйләнеп чыга карт, күрше урам тыкрыкларга күз сала, җир астына төшеп киткәнмени? Юк, Хәлим. Шунда карт урманга таба китеп баручы 3 кешене күреп кала. Һәм җигүле атын куа-куа шулар артыннан чаба. Тегеләрне урман эченә кирип барган җирдән куып тота. Куып җитә дә 2 карчык белән җитәкләшеп барган Хәлимне тартып алып, арбасына менгереп тә утырта. Теге карчыклар хушларына килгәнче җан фәрманга атын куа да башлый. Малайны 3 көн исенә китерә алмый интектерәләр. Авыл ичендә ялгызы яшәүче Мәймүнә карчык кына эшкереп аягына бастыра. 3 көн буе сөйләшмичә, көлмичә, елмаймыйча йөргән Хәлимгә җан керә.
ул элеккедән дә шаянрак балага әверелә. Мәймүнә карчык малайны сакларга кушып, Саниягә әллә нинди тылсымнар төяп чыгара. Алар арасында аю тырнаклары, җәнлек тешләре, кош каурыйлары, тагын әллә нәрсәләр бар. Акрынлап барсын да югалтып бетерә Хәлим. Иң соңгы ябалак йонын Хәлим кызык итеп армиядан бер хатына салып җибәрде. Хатында исә «Әни, үзеңне сакласын, бу бик тылсымлы әйбер» дип язган. Бигрәкләр дә әкәмәт сәер хәлләр булды шул аның Хәлиме белән. Адым сайын бер мөгез чыгара иде ул. Маңгаендагы миңе белән булган хәлләр дисеңме? Нигә, нәрсәгә генә юрамадылар бу миңне? Сихергә дә, тылсымга да, илаһи пигамбәрлеккә дә. Хәлимнең аны кисеп ташлар чаклары да еш була иде. Ярамый, миңне киссәң, гомерең кыскара. Үзеңә бәла чакырырсың, балам, тынычлан, көләрләр дә бетәр, дигәч кенә тынычлангандай була иде Хәлим. Әнә бит, маңгаендагы миңе бер үзгәрмәгән. Сания тирән йокыга китеп, мышный-мышный йоклаучы Хәлимгә текәлеп карап тора. Ара-тирә, бөтен тәне белән калтыранып, дертләп куйган баласына карап, аны сөеп алмакчы була. Әмма уятудан куркып, кулын тартып ала. Шулай да бераз аскарак шуган юрганын улы өстенә тартып куярга кыюлыгы җитә. Сания тышта әтәч кычкыруына сискәнеп китә. Кискен борылып тәрәзәгә күз салды. Таң атып килә иде инде. Беренче әтәчкә башкалары кушылды. Кайдадыр эт эреп куйды. Кайтмый калган ялгыз бәрән еламсырады. Авылга җанлылык инде. Әмма көтүгә әле иртәрәк. Шулай уяныр-уянмас хәлдә авыл әле берәр сәгать чамасы иләсләнеп ятачак. Хәлим изрәп йоклый. Карап тора да тагын аптырап куя Сания. Шул кадәр үзгәрсә дә үзгәрер икән кеше. Әтисенең йөзеннән алып каплаган күз каш тирәләре булмаса, иң мөһиме маңгаендагы миңе булмаса, аны Хәлим дип кем уйлар иде икән? Сания иртән иртүк мунча ягарга карар кылды. Юып, чистартып, кырындырып, кеше рәтенә кертергә кирәк бу дәрвиш малайны. Юлда очрасаң, ширмеш диванасы дип таш атып китәрсең билләһи. Әле ярый кеше күзенә күренеп йөрмәде. Шулай да кичәге рәк куу җыенына эләкте аның Хәлиме. Эләкмәс иде дә, Зөфәр кайтып бөтен дөньяны аякка бастырып өлгергән иде шул. Ичмасам, туры Сания апасы янына да кермәгән. Очраган бер кешегә такылдап йөргән. Урман юлында Хәлимнең ирәген күрдем. Арттан иярә язды дип сөйләнгән. Вәсимәт үти кереп әйтмәсә, Сания бу хакта белми дә калыр иде мөгаен. Йөгерә атлый Зөфәрләргә барып кергәч, аның үзен дә сәер генә «Син үзең дә ирәк түгел микән» дигән кебек каршы алдылар. Шулай да Зөфәр үзенең күргәннәрен инде 100нче тапкыр сөйләп бирергә иренмәде. Сания кат-кат сорашты. Хәлим идеме соң ул? Бер хәл булмаганмы? Нәрсә кигән иде? Зөфәр тәфсилләп җавап биреп барды. Ахырдан: Сания апа, менә икмәк тотып ант итәм. Бер дә ирәк әрвахка охшамаган иде ул. Чып-чын кеше иде кебек. Билләһи газим дип әйтәм. Шушы сүз Санияның күңеленә кырт булып урнашты. Бәлки, юк, ничек исән булсын ди ул? 1 ел бит. 1 ел эчендә урманда кеше исән каламы? Бигрәкләрдә ышандырып, чын кеше күргән кебек сөйли тагын Зөфәредә. Ак бабай киңәше белән күрше күләнне дәшеп, өрәкне бәхилләү җыены җыгач та Санияның күңеленнән теге кырт китмәде. Бәлки исәндер, берәр каян кайтып килешедер. Картлар ишек алдында тезелешеп, дога кылып утырганда да Сания Алла сүзе пышылдамады. Улының исән булуын теләп, исән булса үз нигезенә тизрәк кайтуын теләп, эшеннән генә өзгәләнеп утырды. Күңел ай-хай серле дөнья бит ул. Ул бер ым бирсә, шул раска килә дә куя. Шушы ымны гына вакытында тоеп, сизеп калырга кирәк. Тик торганда гына күңелнең бер үзәк тамыры тартылып куя, йөрәкне авырттырып ала, аң-зиһен исә сынын турайтып, калкытып җибәрә. Ниндидер бер илаһи халәткә юлыгып, кеше барысында ап-ачык итеп күрә. Күрмәсә туя, туймаса юрый башлый. Бу юлы Сания белән нәкъ шулай булды да. Ул бердән-бер улының исән-имин булуына бик үк ышанып җитми иде. Әмма бу хакта төгәл белә иде инде. Тик әлеге белү инануына зиһене генә барып ирешмәгән. Ниндидер уй томаны аның аңын томалабрак тора кебек. Инде әтәч тә, икенче әтәч тә, өченче әтәч тә кычкырды. Сания белгән дугаларын укып, Хәлимнең түшәген өстән берничә мәртәбә сыпырып алганда итте. Мәймүнә карчык шулай куша. Сихер кайтару дип атый ул бу ишарәләрне.
Ягъни төне буе кеше тирәсенә җыелган җен пәриләрне куу йоласы була бу. Икенче, өченче әтәчләрдән соң төн рухларының көче бетә икән бетүен. Әмма Аллаһы Тәгалә сакланганны гына саклар диләр бит. Әтәч тавышы яңгырауга өй кураны ташлап киткән бу зәхмәт ияләренең канат каурыйлары төшеп калучан имеш. Ал кызгылт төстәге бу канатлар кешегә чир, үлем китерәләр икән. Сания шул хакта исенә төшереп, Хәлимнең баш өчен тагын бер сыпырып куйды. Шуннан соң гына тынычланып, өстенә мал карарга кия торган халатын ябынды да чыгып китте. Хәлим буларның берсен дә күрмәде. Хәтта сизмәде дә. Ул 1 ел йокламаган татлы йокысын йоклый. 1 ел күрмәгән бәхетле төшләрен күреп ята. Гаҗәп хәлләр. Тәрәзәнең пәрдә белән капламаган өске өлгеләреннән сузылып килеп кергән беренче кояш нурлары аның ярым ачык күк зәңгәр күзләренә килеп кагылдылар да, икеләтә, эшләтә көчәеп, өй эчендә ниндидер сихри, илаһи бер балкыш барлыкка китерделәр. Берничә нур Хәлимнең күзләрендә чагылып, стенадагы фотосурәтләр рамына барып сыенды. Андагы кеше сурәтләрен аерымачык күрерлек итте. Бигрәк тә бер сурәт җем-җем килеп тора башлады. Хәлим йокы аралаш күзләрен ачты. Ул әтисенең бердән-бер һәм югаларына 1 ай кала төшкән фотосын шунда ук танып алды. Урман юлында сабан туеннан кайтып барганда төшкән. Әнә ничек елмаеп тора ул. Бәхетнең югары катында диярсең. Аны аңларга була. Әле кичәгенә Саниясе балага узды. Бала көтүе хакында әйтеп сөендергән иде. Баласы булачак бит аның, малае. Шул шатлыктан бераз төшереп тә алган ахрысы. Аннан арттарак, урман читендәрәк ниндидер 2 шәүлә тора. Сәер. Баштан аяк карадан киенгәннәр. Ниндидер чит ят карчыклар. Әллә теге таныш карчыклармы булар? Шунда Хәлимнең күзләрендә чагылып, фотосурәтләрдә балкып торган кояш нуры кырт санып киткәндәй булды да, җилдә сүнгән лампа яктысы кебек тынлык тарафыннан тәмам йотылып бетте. Өй эче караңгыланып калгандай булды. Анасының йомшак түшәгендә изрәп йоклап яткан Хәлимнең ирен читенә кунган елмаю да юл тузанына каткан сакал араларына төшеп юкка чыкты.